19 гасыр ахыры 20 гасыр башындагы татар хатын-кызларының ул чордагы халәтен тоткынлыктан иреккә чыккан вакыт дип атарга була. Үз тормыш юлын сайлау мөмкинлеге, мәктәп һәм гимназия, университетларда уку, төрле гыйльми эшләр язу, газета, журналлар чыгаруда актив катнашу, хәйриячелек һәм иганәчелек белән шөгыльләнү. Ул заманда татар җәмгыятендә милләт аналары дигән төшенчә барлыкка килә. Гыйлемле, асыл затларыбыз бу вакытта чын мәгънәсендә халкыбыз арасында агарту эшен алып бара башлый. Сара Шакулова да, Амина Мухудинова һәм күбесе Абру Сайфи, Захида Бурнашевалар барсы да мөгаллимә булып эшләгәннәр. Хәйрияче хатыннарны алсак инде, әлбәттә, Фатиха Аитованы әйтеп үтәргә кирәк. Татарның беренче гимназиясын, кызлар гимназиясын булдыра. Татар ир-атларның үз гимназиялары булмый. 1916 елда Казанда кызлар гимназиясы ачыла. Шулай ук дөнья күләм танылган Исмагыйль бәй Гаспралының Тәрҗеман газетасы да аның хатыны Зөһрә Акчурина Гаспралы бирнә акчасына чыгарыла. Һәм менә Зөһрә ханым күбрәк тагын бер үрнәк, ул инде Казан белән бәйле Сөембикә журналы. Сөембикә журналын бит инде Якуб Халили дигән мөгаллим чыгара башлый. Аның хатыны Әсма ханым Шафигуллина. Ул Казан губернасында Акҗигит авылында яшәгән сәүдәгәр Захидулла Шафигуллин дигән кешенең кызы, һәм ул бик бай сәүдәгәр була инде. Ул да менә шул хатын-кызларны укыту эшендә дә ул зур өлеш керткән кеше. Ул Казан губернасында 1872 елда беренчеләрдән булып ул кызлар мәктәбе оештыра. Мөгаллимәләр чакырта, күп акчалар түләтеп эшләтә анда. Ул елларда Сөембикә журналында күп кенә шагыйрәләр дә бастырылган. Иң танылганы гыйффәтле туташ тәхәллүсе астында иҗат итүче Захида Бурнашева. Әти-әнисе аның әлеге эшенә каршы төшәләр. Шуңа да ул аларга бәйле булмас өчен үз хисабына эшләп яшәргә кирәк дигән фикер белән Мәскәүгә китә һәм анда мөгаллимлек эше белән шөгыльләнә. Гомумән, татар кызлары өчен бу чорда 20 гасыр башында 2 ел барлыкка килә инде. Бер яктан әтисенә нисен тыңлап яратмаган кешесенә кияүгә чыгып китә, икенче яктан мөгаллимә булып, белем алып, үзаллы яшәй ала һәм үзенә охшаганча тормышын төзи башлый. Шундый карашлы хатын-кызлар арасында иң танылганнары Сәйярдән Уфага китеп 1912 елда анда Нур труппасын оештырган беренче татар актрисасы Сахибҗамал Гыйззатуллина Волжская. Беренчеләрдән Европага чыгып борынгы Сорбонна университетында белем алган һәм аннан соң укучыларга төгәл фәннәрне өйрәткән математик Сара Шакулова. Татар әдәбиятендәге шул чордагы әсәрләрне карасак, бер яктан ул мөгаллимәне югарыга күтәреп карыйлар, икенче яктан бер төрле җәмгыятьнең, халыкның бик хуплап җитмәве дә бар. Кайчакта мөгаллимлек эше белән шөгыльләнгән хатын-кызлар үзләренең эшсез калган ирләрен дә үз хисапларына яшәткән. Мәсәлән, үзеннән 30 яшькә өлкәнрәк тол калган иргә кияүгә чыккан мулла кызы Махруй Музаффария. Хаҗи Әхмәт мулла инде аның исеме, указын алалар. Указын алалар, ул эшсез кала. Мулла түгел. Бу барыбер Остазбикә кебек бит инде. Ул рус татар мәктәбенә эшкә кергән. Вера учительница дин белеме буенча инде. Хадиша Ахмерова дигән ханым, ул тол хатын була инде, чиновникның тол хатыны. Ул менә шундый русча, татарча мәктәп оештыра һәм шунда Махруй Музаффарияны чакыра эшкә. Мөгаллим хатын-кызларның ирләре күбесенчә үзләре дә шул өлкәдә эшли торган була. Менә Ләбибә Хөсәйниянең ире гади приказчы булып эшли. Шуңа да карамастан, ул башта Галимҗан Барудинның хатыны белән берлектә ачып җибәргән мәктәп нигезендә үзенең Ләбибия мәктәбен ачуга ирешә. Һәм ул үз мәхәлләдәсендәге кызларны гына укытмый, ярлы кызларны да алып укыта. Дөньяви белемнәрне алып, мөгаллимлек эше белән генә түгел, журналист булып эшләүче хатын-кызлар да күбәйгән. Фатима Фарида Наурузова дигән ханымны, һәм ул ире белән, иптәше белән бергә инде Томскида Сибирия дигән газета чыгаруда катнаша һәм Уфада тормыш газетын чыгарганда да ул катнаша һәм ул тормыш газетында Сибириядә дә хатын-кызларга арналган битләре була инде, женские странички. Махубжамал Акчурина ул Шура журналында да күп кенә мәкаләләр белән, хикәяләр белән бастырылган кеше.
Татар хатын-кызлары арасында беренче табибәләр дә барлыкка килә. Биби Разия Тазиддин кызы Кутлуярова турында. Һәм ул менә 90-нчы елларда, 80-нчы еллар ахырында Санкт-Петербургка барып табибә булып укып чыга инде. Башта Кутлуярова Касимда эшли, аннары Оренбургка күченеп китә. Оренбургта ул теге мусульманнарны давалау белән генә шикләнеп калмый, ул җәмгыять эшендә дә бик теге актив катнаша. 1912 елда аның ярдәме белән Оренбург мөселман хатын-кызлары оешмасы төзелә. Шулай ук ул татар гимназиясын бетергән кызларга югары уку йортына керер өчен курслар оештыра. 20нче гасыр башындагы мәгърифәт учагы булдырып, гыйлемгә тартып, татар балаларын белемле итүче милләт аналарына бу урында баш иясе генә кала. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан.